Ниһаять, без сезнең белән янә белем мәйданында очраштык. Сез Тамчы шоу интеллектуаль күңел ачу тапшыруын карыйсыз һәм сезне тапшыруның алып баручысы мин, Адилә Биктимирова сәламли. Хәерле көн, исәнмесез! Һәрвакыттагыча биредә ике команда үзара белем көчен сынаша. Командалар дигәннән, алар белән танышыр вакыт та килеп җитте. Алар сезнең каршыгызда, бәйгебездә кунакта бүген Нурлат шәһәрендәге Советлар Союзы герое Михаил Сергеев исемендәге Нурлат гимназиясе укучылары, егетләр һәм кызлар, сезгә кайнар сәлам! Әйдәгез вакытны озакка сузмыйча сезнең белән танышыйк. Рәхим итегез. Минем исемем Камилә. Минем исемем Рөстәм. Минем исемем Иделия. Безнең команданың исеме Яшьлек. Яшьлек командасын каршы алабыз. Составында Камилә, Рөстәм һәм Иделия әлеге алкышлар сезнең өчен. Бүгенге уенда мин сезгә бары тик уңышлар телим, әмма бу студиядә мин тагын өч кешегә уңышлар телим һәм ул да булса сезнең көндәшләрегез. Рәхим итегез. Минем исемем Лилия. Минем исемем Илнур. Минем исемем Зәлинә. Безнең команданың исеме Дуслык. Дуслык командасы составында Зәлинә, Илнур һәм Лилия алкышлар. Әлеге алты катнашчының өчесе тапшыру ахырында җиңүче исеменә лаек булачак. Кем булыр икән алар? Бу сорауга җавапны ачыкларга безгә экспертыбыз ярдәмгә килә. Аның белән дә сезне таныштырам. Уен дәвамында безнең белән бергә Казан шәһәренең 149 нчы лицей укытучысы Илдус Җәүдәт улы Вәлиев. Беренче тур ул да булса гомуми сораулар әлеге өлештә без сезгә, хөрмәтле катнашучылар, төрле темаларга караган сораулар тәкъдим итәбез. Әлеге сорауларның саны барлыгы 12. Сорауларга дөрес җавап биргән өчен без сезгә берәр балл тапшырабыз, ягъни тур нәтиҗәләрендә сез алтышар балл тупларга мөмкинсез. Әлеге мөмкинлекне кулдан ычкындырмас өчен сезгә экранга карарга кирәк булачак. Экранда сезнең каршыгызда 12 сан. Берничә мизгелгә әлеге саннар темаларга әверелгән булачак һәм сезгә киңәш темаларның кайда урнашканын истә калдырырга, чөнки соңыннан сез шакмакны, ягъни теманы үзегез сайлап алырсыз. Аңлашыламы? Әйе. Ә димәк, сез әзер булсагыз, без карыйбыз экранга һәм темаларны яңгыратабыз. Бүгенге турга әзерләнеп куелган темалар сезнең каршыгызда вакыт бирелә. Истә калдырыр өчен математика, география, төсләр, тарих, Татарстан елгалары, саннар, телләр белгән, илләр гизгән, су үсемнәр, әдәбият, татар теле, ботаника һәм әкиятләр. Әнә шундый темалар яшеренгән иде бүгенге уенда. Үзегезгә ошаган темалар бармы? Бар. Бар. Яңгыратабызмы, әллә әйтмибезме көндәшләргә? Әйтмибез. Димәк, көндәшләр белмичә генә торсын, шулаймы? Ә сез инде үзара, әлбәттә, истә калдырырга тырышыгыз сезгә кирәкле, сезгә яраган темаларны. Беренче сорау, кайсы команда башлый? Без. Яшьлек командасы башлап җибәрә әлеге уенны һәм сезнең өчен махсус бонус 12 санның барысы да әлегә сезнең өчен. Тугызынчы. Тугызынчы саннан башлыйбыз. Сезнең өчен фото сорау экранда һәм игътибар. Су анасы әкиятендә вакыйга елның кайсы вакытында бара? Дүрт фото сурәт. Су анасы әкиятен искә төшерәбез. Су анасы әкияте вакыйгасы җәй көне бара. Димәк, кайсы? Өченче. Рәсемне сайлап алабыз. Өченче рәсемдә сезнеңчә җәй сурәтләнгән, шулаймы? Әйе. Карыйбыз һәм тикшерәбез. Ә биредә чыннан да без барыбыз да яраткан, көтеп алган җәй. Сезнең өчен әлеге сорауда бер балл. Әфәрин! Уңышлы гына башлап җибәрдек әлеге өлешне һәм алга таба сездән бер сан көтәм. Без алтынчы санны сайлыйбыз. Алтынчы сан сезнең өчен. Һәм биредә саннар темасы. Игътибар! 1500 санында ничә йөз бар? Без икенче санны сайлыйбыз, 15. 15. Димәк, 1500 санында барлыгы 15 йөз бар, шулаймы? Әйе. Ничек санарга кирәк? 1500-не 100-гә бүлергә. 100-гә бүлергә, карыйбыз дөрес җавап экранда. Димәк, сезнең логикагыз төп-төгәл дөрес, 15 саны әлеге сорауның дөрес җавабы һәм бер балл сезнеке. Егетләр һәм кызлар, Камила, Рөстәм һәм Иделия. Янә сайлау мөмкинлеге. Без беренче санны сайлыйбыз. Беренче сан сезнең өчен, карыйбыз, ачабыз, кайсы тема яшеренгән биредә. Математика һәм сезнең өчен сорау шулай ук экранда. Вакыт берәмлекләрен арта бару тәртибендә урнаштырыгыз. Вакыт берәмлекләрен арта бару тәртибендә урнаштырыгыз. Башта 60 минут бара, аннарсын 1 сәгать тә 20 минут, аннарсын 90 минут һәм 2 сәгать. 2 сәгать. Карыйбыз экранга. Дөрес җавапны беләбез. Чыннан да 60 минут, 1 сәгать 20 минут, 90 минут һәм 2 сәгать. Ничек кенә дөрес җавапка ирештегез? 60 минут ул 1 сәгать, 1 сәгать тә 20 минут ул 1 сәгать тә 20 минут. 1 сәгать тә 20 минут ул 80 минут. Әйе. 90 минут 1 сәгать 30 минут, 2 сәгать 120 минут. Ә, сез барысын да алмаштырдыгыз. Минемчә, бөтенесен бер берәмлеккә китерергә иде. Яисә минутларга, яисә сәгать белән минутларга. Шулаймы? Ничек тә булса, сез дөрес җавапны яңгыраттыгыз. Бер балл сезнеке, котлыйм сезне һәм күчәм көндәшләргә. Зәлинә, Илнур һәм Лилия. Без бишенче санны сайлыйбыз. Бишенче сан төгәл сезнең өчен карыйбыз экранга. Һәм биредә бүген Татарстан елгалары темасы сезнең өчен бирем. Татарстандагы иң зур елга кайсысы? Без уйлыйбыз, Татарстанда иң зур елгасы Идел, беренчесе. Беренчесе Идел. Карыйбыз экранга. Иделе киң диңгезгә тиң дип сөйлиләр һәм сезнең җавап әлбәттә дөрес. Татарстанның иң зур елгасы Идел. Егетләр һәм кызлар, әлегә дөрес җаваплар белән барабыз. Сезгә хәзер сынатмаска, калышмаска кирәк. Рәхим итегез. Без унынчы санын сайлыйбыз. Су исемнәр сезнең өчен. Экранда унынчы сан, ә юк. Татар теле. Татар теле. Менә бит минем дә хәтер сәләтем начар икән биредә. Болардан кайсысы җөмләнең баш кисәге? Җөмләнең баш кисәге. Хәбәр аергыч тәмамлык хәл. Беренче хәбәр. Җөмләнең баш кисәге хәбәр, шулаймы? Кабул иттек игътибар экранга. Татар тел дәресендә бишлегә укыйсыз, шулаймы? Күренеп тора, бу очракта исә бер балл сезнеке. Игътибарлы булыгыз, Дуслык командасы. Без унберенче санын сайлыйбыз. Сезнең өчен унберенче сан карыйбыз, тикшерәбез, кайсы тема икән биредә. Күреп торабыз, фото сорау һәм ул ботаникага нигезләнгән. Болардан кайсысы күк чәчәк? Күк чәчәкне сайлап алырга кирәк сезгә. Рәсемдә икенче чәчәк күк чәчәге була. Күк чәчәге сезнеңчә икенче сан астында карыйбыз экранга дөрес җавапны беләбез. Күк чәчәге икенче сан белән бирелгән. Энҗе чәчәк беренче рәсемдә, хиндыба өченче рәсемдә һәм гөлбадран дүртенче сан астында сурәтләнгән. Сезнең җавап дөрес. Әфәрин. Ә без күчәбез көндәш командага һәм чираттагы сорауны зарыгып көтәбез. Без икенче санны сайлыйбыз. Икенче сан. Теманы хәтерлисезме? Математика. Математика булды түгелме соң? Әйдәгез карыйк әле. География биредә кайсы төстәге атамалы диңгез юк? Кызыл, шәмәхә, сары яисә кара. Диңгезләрне искә төшерәбез, алар чыннан да менә шул төс атамаларын да ала. Икенче шәмәхә. Димәк, шәмәхә диңгез юк. Булса матур булыр иде, шулаймы? Шәмәхә диңгез. Карыйбыз экранга, дөрес җавапны беләбез. Дөрес җавап экранда. Әфәрин, сезнең җавабыгыз бу очракта дөрес, ә димәк, бер балл шулай ук сезнең якта. Егетләр һәм кызлар, аз гына ял итеп алдыгыз. Хәзер инде эшкә керешәбез. Без өченче санны сайлыйбыз. Өченче сан. Һәм сезнең өчен төсләр. Географик картада елгалар нинди төс белән бирелә? Соры, зәңгәр, яшел, ак. Географик картада елгалар зәңгәр төс белән бирелә. Зәңгәр төс белән бирелә елгалар географик карталарда. Әнә шундый җавапны алдык без сездән. Ә инде хәзер игътибар экранга. Экранда дөрес җавап һәм әлбәттә ул дөрес. Зәңгәр төс турында сүз бара иде бу очракта. Сораулар әлегә бар. Без җиденче санны сайлыйбыз. Җиденче сан сезнең өчен. Һәм биредә бүген телләргә багышланган сорау. Телләр белгән, илләр гизгән. Сәлам сүзе француз теленә ничек тәрҗемә ителә? Сәлам, нихао, хай яисә салют. Француз теленә э, сәлам сүзе салю дип тәрҗемә ителә. Карыйбыз экранга, дөрес җавапны беләбез. Француз телен беләсезме, гомумән икән нәрсә? Беләбез. Беләбез, шулаймы? Әйдәгез, бер французча берәр нәрсә әйтеп карыйк әле. Әйдәгез, Тамчы шоу турында нәрсә булса, французча әйтик. Әмма матур булсын, яме? Мин менә тикшерә алмамын, чөнки француз телен белмим. Moi, je m'appelle Рустем. Mon nom de famille Литфуллин. Димәк, син тәкъдим иттең үз-үзеңне, шулаймы? Ә инде Тамчы шоу турында берәр нәрсә французча әйтик әле. Мәсәлән, без бүген Тамчы шоу тапшыруына килдек. Ә, әлегә сез Әһә. Димәк, әлегә шушы урында туктатып, тукталып торабыз. Икенче вакытта килгәндә сез нәкъ шушы фразаны әзерләп килергә тиеш буласыз, яме? Ярар. Француз сөйләштек. Егетләр һәм кызлар, сез шулай француз телен беләсез, яме? Әзрәк кенә. Бу фразаны әлегә белмисез. Юк. Юк. Алайса сезгә шулай ук өй эше. Сезгә бер башка фраза уйлап табарга кирәк. Тапшыру ахырына кадәр уйларбыз. Ә әлегә сораулар. Без 8 сан сайлыйбыз. 8 саны сезнең өчен. Һәм биредә бүген су үсемнәре. Кайсы үсемлек суда үсми? Ламинария, төнбоек, кызыл суүсем яисә бака яфрагы. Бака яфрагы суда үсми. Бака яфрагы суда үсми дигән җавапны алдык сездән. Карыйбыз. Экранда дөрес җавап һәм ул сезнеке белән туры килә. Афәрин, бер балл сездә. Бу өлештә сезнең өчен соңгы сорау. Без дүрт санын сайлыйбыз. Дүртенче сан астында бүген Тарих темасы яшеренгән булырга тиеш, нәкъ шулай. Һәм сезнең өчен сорау экранда. Яңа заман тарихы кайсы гасырларны үз эченә ала? 15-нче, 17-нче гасыр, 16-нчы, 19-нчы гасыр, 16-нчы, 20-нче, 18-нче, 21-нче. Яңа заман тарихы. Яңа заман тарихы 16-нчы, 19-нчы гасырларны үз-үзенә үз эченә ала. 16-нчы, 19-нчы дигән җавапны алдык үзегездән. Игътибар экранга. Һәм җавап, әлбәттә, дөрес. Бер балл сезнеке һәм сезнең өчен беренче тур эшләре тәмам. Күчәбез көндәшләргә. Сезнең өчен соңгы сорау калып бара һәм ул да булса 12 сан астында яшеренгән тема. Әкиятләр. Өч кыз әкиятендә тиен кече кыз нәрсә эшләгән вакытта килә? Камыр басканда, кер юганда, киндер сукканда, чигү чиккәндә. Искә төшерәбез әлеге әкиятне, өч кыз әкиятен искә төшерәбез, вакыйгаларны әз генә күзаллыйбыз һәм Өч кыз әкиятендә тиен кече кыз камыр басканда вакыта килә. Димәк, камыр басканда килә, шулаймы? Карыйбыз экранга. Экранда дөрес җавап һәм мине шатлыклы хәбәр, хөрмәтле командалар. Беренче тур тәмам 100 процентлы нәтиҗә белән тәмамлыйбыз. Әлеге өлешне исә алтыга алты. Хөрмәтле дуслар, икенче турда ситуация үзгәрергә мөмкин, чөнки бу өлештә дөрес җаваплар 2 балл белән бәйләнә һәм сорауларның барысы да логикага нигезләнгән. Без сезгә инста сорау турын тәкъдим итәбез, хөрмәтле катнашучылар. Сорауларның барысын да без Instagram челтәре аша видеоязма рәвешендә алабыз. Ә инде сорауларның авторлары танылган шәхесләр, безнең сәләтле милләттәшләребез һәм яшьтәшләребез. Шуны да әйтергә кирәк, сезгә игътибарлы булырга кирәк. Әйткәнемчә, ике балл белән бәйләнә дөрес җавап. Аңлашыламы? Әйе. Әйе. Инде хәзер мин сезгә сорауларның авторларын яңгыратам бүгенге уенга. Сорауларны җырчылар Гүзәл Идрисова һәм Айсылу Габдинова әзерләде. Игътибар экранга, компьютер сорауны үзе сайлап алачак һәм бу өлештә дуслык командасы беренчелек сездә. Хөрмәтле катнашучылар, сезгә уенда уңышлар телим һәм игътибар сорау. Илшатның өстәл тартмасында ачылмаган карандаш һәм ачылмаган бер кап кәгазе бар. Рәсем ясар өчен аңа иң башта нәрсәне ачарга кирәк? Димәк, Илшатның өстәл тартмасында ачылмаган карандаш һәм ачылмаган бер кап кәгазе бар. Рәсем ясар өчен аңа иң беренче чиратта нәрсәне ачырга кирәк? Илшатка э, рәсем ясар өчен баштан өстәл тартмасын ачырга кирәк. Зәринә, әлеге җавапны син уйлап чыгардың. Димәк, җаваплылык синең өстә, шулаймы? Әйе. Ярар, кабул иттек җавапны, дөрес җавапны белер өчен сүзне авторның үзенә тапшырабыз. Каләм белән кәгазьне алыр өчен аңа иң башта өстәл тартмасын ачарга кирәк. Өстәл тартмасы әлеге сорауның дөрес җавабы чыннан да иң беренче чиратта аңа нәкъ менә тартманы ачырга кирәк булачак. 2 балл сездә, көндәшләргә күчәбез сезнең өчен. Чираттагы инста сорау карыйбыз экранга. Сәлам, дуслар! Сезгә менә шундый соравым бар. Кайсы сүздә 6 Н хәрефе бар? Яшьлек командасы әзер, рәхим итегез. Без алтын сүзе дип уйлыйбыз. Димәк, алтын сүзендә 6 Н хәрефе дип әйтергә мөмкин. Ни өчен? Ну, 6 и Н. 6 һәм Н. Әфәрин, карыйбыз экранга, дөрес җавапны беләбез. Бу сүз алтын. Чыннан да алтын сүзе әлеге сорауның дөрес җавабы 2 балл сездә. Котлыйбыз сезне һәм икенче турдан соң исәп 8-гә 8. Хөрмәтле командалар, безнең сынаулар сезнең өчен дәвам итә һәм без өченче турга күчәбез әлеге өлештә. Без һәрьяк командага алтышар рәсем әзерләп куйдык. Сезнең төп бурычыгыз рәсемнәрнең барысын да истә калдырырга һәм соңыннан сорауга дөрес җавап бирергә. Сораулар әлеге рәсемнәргә нигезләнгән булачак һәм дөрес җавап бу өлештә бер балл белән бәйләнә. Искәртеп куям, дөрес җавап бирер өчен сезгә барлык предметларны, детальләрне, аларның сыйфатларын, саннарын истә калдырырга кирәк. Яшьлек командасы, сезнең өчен рәсемнәр экранда. Рәсемнәрнең төрлесен карап чыктык инде. Хәзер сезнең өчен сорау. Өченче рәсемдә Х хәрефе сурәтләнгән. Һәм сезгә Х хәрефенең нинди төстә булган икәнен искә төшерергә кирәк. Бу исә әлеге турның төп соравы сезнең өчен. Х хәрефе нинди төстә иде? Э, Х хәрефе шәмәхә төстә иде. Шәмәхә төс. Кабул иттек. Карыйбыз экранга. Х хәрефе шәмәхә төстә. Ә димәк, сезнең җавап дөрес. Әфәрин. Егетләр һәм кызлар, сезнең өчен аналогик бирем. Алты рәсем, бер сорау һәм бер балл. Игътибар, сорау дуслык командасы рәсемнәрдә барлыгы ничә чиләк санадыгыз? Рәсемнәрдә барлыгы ничә чиләк бар иде? 5 чиләк бар иде. Димәк, 5 чиләк. Кабул иттек. Игътибар экранга. Димәк, карыйбыз, кайсы рәсемнәрдә чиләкләр бар? Беренче рәсемдә чиләк бар, чиләкләр бар һәм алар өчәү. Бишенче рәсемдә шулай ук чиләк бар һәм ул бары берәү генә. Димәк, барлыгы рәсемнәрдә 4 чиләк бар. Зәринә, син 4 дип әйтә идеңме? Әйе. Лилия, син ничек уйлый идең? 4. Илнур, син ничек уйлый идең? Син дә 4 дигән җавапка килгән идең шикелле. Ни өчендер сез безгә 5 дип яңгыраттыгыз һәм кызганычка каршы бу өлештә балл тупламадыгыз. Менә шундый әлеге турның нәтиҗәләре, хөрмәтле дуслар, ике турдан соң исәп 9-га 8. Һәм алда Яшьлек командасы. Хәлиткеч дүртенче турны башлап җибәрәбез һәм бу өлештә катнашучыларга татар тел дәресләрендә алган белемнәр кирәк булачак. Без сезгә хәрефләр төшеп калган сүзләр тәкъдим итәрбез. Сезнең бурычыгыз хәрефләрне үз урыннарына куярга. Аңлашыламы? Әйе. Моның өчен нишләргә кирәк? Моның өчен экранга карап, сүзләрне һәм хәрефләрне үзара тоташтырырга кирәк булачак. Карыйбыз экранга. Шунысы да мөһим, хәрефләр саны сүзләр саныннан артык. Шуңа да күрә игътибарлы булыгыз. Башладык. Безнең командалар әзер. Бу ара бер генә бал аерма белән без башлап җибәрәбез дүртенче турны. Сездән башлыйбыз яшьлек командасы. Рөхсәт сүзендә без калын Х хәрефе дип уйлыйбыз. Калын Х хәрефе дип уйлыйсыз сез. Зәринә, Илнур һәм Лилия. Без дә шулай ук уйлыйбыз. Димәк, калын Х хәрефе. Әйе. Игътибар экранга дөрес җавап биредә. Сезнең өчен язылган шулай ук калын Х хәрефе. Афәрин, Хәрия командага берәр балл. Дуслык командасы сезнең белән дәвам итәбез эшне. Гаеп сүзендә А хәрефе төшеп калган. Димәк, гаеп сүзендә А хәрефе төшеп калган дип уйлыйсыз сез, егетләр һәм кызлар. Без Ә хәрефе дип Ә хәрефе уйлыйбыз. Ә хәрефе дип уйлыйсыз сез. Шулай, бик сәер генә елмаеп торалар. Дөрес җавапны беләләр ахрысы, карыйбыз экранга. Бу очракта билгеле дуслык командасы хакыйкать сезнең якта һәм әлбәттә бер балл шулай ук сезнеке. Дәвам итәбез Камилә, Рөстәм һәм Иделия. Рам сүзендә М хәрефе төшеп калган дип уйлыйбыз без. Димәк, тагын бер М хәрефе кирәк, шулаймы? Ярар, кабул итәк сезнең фикерегезне, Зәринә, Илнур һәм Лилия. Бездә М хәрефе төшеп калган дип уйлыйбыз. Игътибар экранга. Экранда шулай ук М хәрефе һәм әлеге очракта һәр як командага берәр балл. Дүртенче сүз. Сөлге сүзендә Е хәрефе төшеп калган. Е хәрефе дип уйлыйсыз, сез көндәшнең фикерләрен тыңлап Без дә карыйбыз. шулай уйлыйбыз. Көндәшләр дә Е хәрефе дип әйтә, карыйбыз экранга. Е хәрефе экранда, димәк, хаклы рәвештә без күчәбез дүртенче сүзгә, бишенче сүзгә. Яңгыр сүзендә Ң хәрефе төшеп калган. Сез Ң хәрефе дип уйлыйсыз, ә сез? Без килешәбез. Сез көндәшләр белән килешәсез, шулай ук Ң хәрефе. Игътибар экранга. Экранда шулай ук Ң хәрефе. Афәрин, командалар, соңгы сорау калып бара бу өлештә. Бызгыч сүзендә Ы хәрефе төшеп калган дип уйлыйбыз. Ы хәрефе. Әйе. Кабул иттек. Камилә, Рөстәм, Иделия, соңгы сүз, бозгыч. Без дә шулай ук уйлыйбыз. Кайсы хәреф? Ы. Ы хәрефе. Игътибар. Хөрмәтле дуслар, дүртенче тур шуның белән тәмам. Дүртенче тур гына түгел, бу уенга әзерләнеп куелган сораулар һәм биремнәр гомумән алганда тәмам. Афәрин, командалар! Бу өлештә бер генә сорау калып бара, кайсы командага җиңү бәхете елмаер икән? Моны белер өчен сүзне экспертыбызга тапшырабыз. Кадерле укучылар, бүгенге уенда сез искиткеч уйнадыгыз, бик матур уйнадыгыз. Шундый матур татар телендә аралаштыгыз, сорауларга дөрес, тулы җавап бирдегез. Искиткеч матур, сокланып карап утырдык. Уенның соңгы этабы ул татар теленнән диктант формасында иде. Һәм менә бу турда Яшьлек командасы 5 балл туплады, Дуслык командасы 6 балл. Ә уеныбызның гомуми нәтиҗәсе ике команда да 14 балл туплады. Уңышлар сезгә, укучылар, котлыйбыз! Хөрмәтле дуслар, бу уенда дуслык җиңде дип әйтсәм, ялгышмамын. Бу очракта ике команда да җиңүче исеменә лаек булдылар. Яшьлек командасы һәм шулай ук дуслык командасы. Бүген сез җиңүчеләр, бүген сез беренче урында. Котлыйбыз сезне! Нәтиҗәләрнең иң сөенечлесе бүген инде бездән сезгә һәрвакыттагыча истәлекле бүләкләр. Аларны безгә тапшыруыбызның фәнни консультанты Әнвәр Нуриәхмәт улы Хуҗиәхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Аннан тыш, Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры һәм шулай Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театры сезне чакыру билетлары белән бүләкли. Театрларга да рәхмәтләребез чиксез. Хөрмәтле дуслар, миннән ике яклап бүген җиңүчеләр басып тора. Димәк, Тамчы шоу интеллектуаль күңел ачу тапшыруы бүгенгә үз эшен тәмамлый. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән саубуллашып торабыз. Сау булыгыз!